Tünler kıskara. Bu qaysı vaqt? 20 мартта 57 мәктәп территориясендә татар халкының милли бәйрәме карга бутка уздырылды. Ренат Фәрдиев исемендәге татар гимназиясе коллективы тарафыннан җыр һәм бию тамаша уеннар белән үрелеп барган күңелле чара оештырылды. Бу көнне һава торышы да нәкъ бәйрәмчә кояшлы һәм җылы булды. Элекке әби бабайлар яз килүнең көнен конкрет белмәгәнлектән, шул карга килү вакытын табып, алар инде ерактан килеп, ачлыктан интекмәсен өчен бәләкәй балаларны чакырып, шул яз бәйрәменә карга буткасы дип аталган бәйрәмгә җыелган. Без инде шул гореф-гадәтләрне дәвам итеп, шул бәйрәмне бүген менә гимназия кысасында садиклар белән бергә үткәрергә җыендык. Татар гимназиясе укучылары 6-нчы Кояшкай бакчасына йөрүчеләр дә матур итеп киенеп карга буткасына җыелды. Балалар йоласына туры килерлек итеп кәрҗин тотып йомырка ярмалар җыеп йөрделәр. Мондый бәйрәмнәрнең оештырылуы яшьләрдә гореф-гадәтләргә хөрмәт уята ди тәрбиячеләр. Менә яшь чактагы әби бабайлар белән без шушы бәйрәмнәрне оештыра идек үзебез, менә без авыл балалары, шәһәр балалары өчен бу инде шундый зур бәйрәм, аларның күбесе әле менә без балалар бакчасыннан килдек, беренче тапкыр күрәләр бүгенге бәйрәмнәрне, борынгы юлаларны, гореф-гадәтләрне. Бала чагы саф һавада рәхәтләнеп татар халкының милли уеннарын уйнады, биеде, җырлады, бергәләшеп табышмакларга җаваплар эзләделәр. Иң мөһиме дәресләрдән беразга гына булса да онытылып рәхәтләнеп ял иттеләр. Һәрбер күргән баланың шатланган йөзенә карап, һәрберсенең менә кем булуга карамастан, татармы, урысмы, кем булуына карамастан, шушындай матур бәйрәмнәрендә берләштергәнен күргәчтен, күңелләр тула. Рәхәт булып китә. Бу көнне дә әби бабайларыбызның матур йоласына туры китереп зур Казанда бутка пошты. Уеннардан һәм күңел ачулардан соң балалар тәмле карга буткасы һәм коймак белән сыйландылар. Һәркем өенә күтәренке кәеф белән таралышты. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.